Яшибез bir җирдә, бар халыклар белән гөрләшеп, охшаш безнең телләр, гадәтләр, уртак безнең җирдә теләкләр. Рәсәй, синең кочагыңда көн күрәләр күпме халыклар. Тугрылык хакына ул дуслык бар, тик дуслыкта гына халык бар. Да, разные у нас традиции и вера, но это ведь не главное для нас. Должна создаться в мире счастья, атмосфера, чтоб на лице улыбка родилась. Я призываю всех людей планеты объединиться, стать одной семьей. Цените в жизни каждые моменты, будьте добрее сердцем и душой.